Biz qaytqaч менә аны яраткан ризыгын мантыйлар пешердек. Ире эш бала әтисенә военкоматтан повестка алгач, дөньяның асты өскә килде дип искә төшерә Рамиля Мортазина. Бер ай дәвамында түгәрәк өстәл янына җыелмаган гаилә бу атнада кавышты. Татарстанда мобилизацияләнгән эш балалы әтиләр кире кайтарылды. Кайтасы килде инде, кайтган шатлыгы инде. Кайтырга дигәндә. Анда киткән кешеләр өчен дә бик инде. Башлабыз. Мине соңгы вакытта шамаган инде бер нәрсәгә. Инде булыр шикелле булмаган, битен иртәгә китәсе дигән көнне генә кайтып киттем. Анда киткәч беләсең икән тормышның кадерен. Шундый сынаулар юкка гына бирелмәгәндер, мөгаен. Ярый инде безнеке менә шулай уңышлы килеп чыкты. Бер ай аерылып торсак да бер кайта алды. Калганнарга инде менә сынау авыррак. Теләшидән Шәйдуллиннар гаиләсендә дә шундый хисләр. Мобилизациягә эләккән эш бала атасы Илсурны өенә кайтардылар. Әйе, шул Казан Экспода үзенең җырлары белән танылган Илсур. Узган атнада Татарстан чакырылыш комиссиясе карары нигезендә мобилизациядән азат ителгән күп балалы әтиләрнең берсе ул. Хәзер гаилә белән җыелып күңелне бушаталар. Birinci günde сетка аша сөйләштек. Ул бик авыр булды ул сетка аша. Баланы индираны кичкенәсен күтәреп, сөйдеп, прямо булыштылар теге өскә үк биреп сеткадан. Шул рәвешле бездә балих булмаган эш балалы 160 әти өйләренә кайтарылды. Бу эш Россиянең генераль штабы күрсәтмәсе нигезендә башкарылды. Данное решение было доведено до комиссии муниципальных районов. Бу карар турында без район чакырылыш комиссияләренә хәбәр иттек. Мобилизацияләү пунктларында хөкүмәттән вәкаләтле вәкилләр эшләде. Кичектерү турындагы белешмәне бирер алдыннан хәрбиләрнең документларын тикшердек. Паспорт һәм балаларның туу турындагы таныклыклары. Шулай гариза язуда зарур иде. Шул рәвешле исемлек төзелде. Солдатларны район хәрби комиссариатларыннан килеп алып кайтып киттеләр. 160 кеше. Әмма бу хукуктан үз теләге белән баш тартучылар да булды. Илсур Шәйдуллинга ярдәм йөзеннән авылдашлары акча җыйган була. Ул аны хәзер башка егетләргә күчергән. Ә кием хәрби кирәк яракны аңа алмашка килүчеләргә Казан Экспода биреп калдыра. Без үзебезгә сүз бирдек. Шул как гуманитарная помощь общий счетка дусларга, солдатларга булышу өчен ул бөтен акчаны аларга күчергә. Аларга бары мөһим, аларга ул кирәк. Эш балалы әтиләрнең кайтуы, өлешчә мобилизациягә эләгүчеләрнең беренче төркемнәрен озату бер вакытка туры килде. Альберт Казан танк училищесын тәмамлаган, запастагы офицер, хәзер батальон командирының ярдәмчесе булып билгеләнгән. Ул беренче эшелонда китүчеләрнең берсе иде. Аттык, йөгердек, попроще әйткәндә инде. В полном объеме боевую подготовку прошли. Егетләр хәзер Тормыш дәвам итә. Якын арада китүчеләр арасында Татарстанның атказанган артисты Иркәнең ире Артур да бар. Аңа сентябрьдә повестка килә. Диңгез пехотасында хезмәт иткән егет шунда ук комиссариатка юл тота. Мин иремнең шундый чын нык ират икәненә тагын бер кат инандым һәм горурланам моның белән. Балаларга да без шундый дөрес иттереп аңлатырга тырыштык бу әйберне. Ул да булса менә киттеләр, күп иратлар киттеләр, әтиегездә бит иде утырып тора алмый. Менә безнең нине сакларга кирәк, илне сакларга кирәк һәм ул әлбәттә кайтачак һәм җиңүр белән кайтачак. Бу атнада Кобат республиканың шәһәр районнарыннан Казанга автобуслар юл тотты. Аларга өлешчә мобилизация буенча алынучылар утырган. Апаз, Буа, Менделеевск, Чистай, Тәтеш, Яршаллы, Түбән Кама, Актанышлылар Татарстанның 45 районы. Все будет нормально. Иратларны озатырга туганнары, район җитәкчелеге, зур предприятие башлыклары шәхсән килде. Сез үзегез генә түгел. Безнең бу бүтәнебезне берләштерә торган әйбер. Һәм мин сезгә үзем дә онт итәм. Менә монда сезнең янда басып торып, берегез дә читтә калмаячак. Ул хакында рәхмәт итәм. Акча җыеп бирделәр. Киентерделәр менә. Ул хакы әйтәм. Ну, курыкмаган җегетләр, барып кайтырбыз. Иң кадерле фотография. Бездә монда шул младший брат, яни кадерле инде. Балтачтан Асхадуллиннар гаиләсе мобилизация буенча игезәк уллары Ленар белән Илнарны озатты. Алар эш игезәк. Икесенә повестка бу атнада килгән. Ерак көнчыгышта хезмәт иткән булалар. Артиллериячеләр, хәзер бер ротага эләккәннәр, икесе дә командирлар. Гомер буе бер төрле киенгән егетләр хәзер бер үк төрле формадан.
Мәктәптә менә укый башлаганда һәрберебез бер формадан бөтен киемнәр. Прическалар бөтен нәрсә. Уенчыклар, даже бүләкләрне даже алсалар безгә өйдәгеләрне әниләрне бөтен одинаковый ала. Икесенең дә гаиләсе, балалары кала, күңелләрендә әниләре әйткән сүз. Бер-беребезне бер кая ташымаска. Нәрсә генә булмаса да, нәрсә генә без ташмасак та, или нәрсә генә эшләмәсәк тә, самыйганы бергә булырга. Семьяларны защитәргә кирәк. Бабайларыбыз сугышканда, сугышка барып кайтканнар. Сәлам, брат! Татарстанның отказанган артисты Фирдус Тямаев төмәндә гастрольдә, күңеле белән Казанда, полигонда. Бу атнада якын туганы энекәшен алдылар. Казанга кайткач гармун белән егетләр янына юл тотачак. Моңарчыда хәл белешергә дуслары янына килеп йөрде. Фирдус Тямаев махсус хәрби операция зонасына да гуманитар ярдәм җыя. Бу эшкә дусларын, туганнарын да җәлеп иткән. Ул инде Бөек Ватан сугышында да булган чын патриотлар, булган сатлык җаннар. Хәзер дә бар инде ул. Тик без бүген бергә булмасак, бердәм булмасак, берәбердә барып чыкмый. Анда бусы энекәш, бусы юк дип әйтеп булмый. Алар барса да якын, алар барса да бер. Россиядә өлешчә мобилизация 21 сентябрьдә игълан ителгән иде. Бу атнада оборона министры илдә аның тәмамлануын белдерде. Татарстанда да бу эш төгәлләнә. Өлешчә мобилизация белән бәйле рәвештә илдә көзге чакырылыш 1 айга кичектерелгән иде. Ноябрьнең 1 көннәрендә ул башланып китәчәк. Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.